Birinчедән, төпле, тыйнак, сабыр. Икенчедән, милләтпәрвәр. Телнең, милләтнең яшәешенә, озын гомерле булуына чын күңелдән ышанган. Татарның киләчәге якты булуына җаны белән инанган татар шагыйре Булат Ибраһимов хакында сүзебез. Әдәби хәзинә тапшыруы язучының туган ягында. Булат Хәкимулы Ибраһимов 1990 елның 19 октябрендә Татарстанның Лаиш районы Атабай авылында туа. Үз авылларында урта мәктәпне тәмамлый. 2008-2013 елларда Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм тарих факультетында белем ала. 2014 елдан Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Бөтен дөнья татар конгрессының масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү бүлеге хезмәткәре. 2014 елда балык теле. 2015 елда шагыйр, шигырьләр. 2016 елда безнең эзләр. 2021 елда утырып сөйләшү әле бер китаплары басылып чыга. 2021 елда Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты. Авылыма кайтып барам. Авылда кала исе. Авылга ияреп кайта. Каладан кала исе. Галиҗәнәп матурлык, күз явын алырлык хозурлык. Идел белән Чулман елгалары кушылган урында бик матур бер авыл урнашкан. Атабай дип атала. Киң төзек урамнары, герой исемен йөрткән паркы, мәчете, бизәкле йортлары белән бай. Шушы киңлекләргә, гүзәллеккә битараф калып буламы соң? Юктыр. Булат Ибраһимов та битараф калмаучылар рәтендә. Шул суларда кыйнап, балык тотып, шигырь язып үскән бала бит ул. Җәй чыккан саен туган ягына юл тота. Анда аны әтисе һәм әнисе көтеп тора. Наил апа белән Хәким абый үзләре дә бик сәнгати кешеләр. Наил апа әдәбият, сәнгать белән мавыкса, ә менә Хәким абый башка яктан сәләтлерәк, ул кул остасы. Заманында үзе ясаган ишек яңаклары, урындык, тартмалар өйне бизәп тора. Ә яңа шигырьләреннән инкубатор шигырьләре чыгару. Идәге иң кызыксынучан кеше Айбикә, әти кызы бит, бар нәрсәдән дә кичкенәдән хәбәрдар булып үсәргә кирәк. Мин үзем дә гомер буе иҗатка гашык кеше инде. Китаплар укырга бик күп яратам инде. Китапханәгә йөрим, газетларны калдырмыйм инде. Көндәлек газетларны укып барам. Булатка да шушы сәләт әзрәк миннән дә күчкәндер дип уйлыйм инде. 2нче класста укыганда аның инде Birinci şiiri rayon gazetesi Kamıyak diye atılıyor bizim yakta. Şu gazetede çıktı indi. O kış turunda, Яңа ел turunda şiiri indi. Onlara biz bik süyündük indi. Şundan sonra indi. Әкреңгенә китте инде. Менә Булатның әле иң кичкенә чакта язган шигырьләре, буларны инде ул бастырган да юк инде. Иң беренче шигыре аның әни дип атала инде. Әниле бала, бәхетле бала. Дөньяның иң беренче серләрен сабыйга әни ача. Ә инде мәктәп бусагасын атлап кергәч, бала икенче әнисе канат астына керә. Ул да булса укытучы. Булатның яраткан һәм Булатны яраткан үз иткән укытучысы Клара апа. Атабайга кайтканда, җай чыккан саен аның хәлен белеп китәргә ашыга ул. Синем зур уңышларың өчен, Булат. Бик сабыр укучыңны егетне син минем. Шигъриятны әниеңнән алгансыңдыр син. Әниең бик оста телле, сабырлыгың. Үҗәтлегең әтиңгә ошаган инде. Оештыру сәләте бик көчле инде Булатның үзәтеннән. Сабыр гына, ашыкмый гына, уйлап кына безгә сценарийлар язады. Укытучыларны инде туры юлдан алып китә. Нинди туры юл күрсәтә, укучылар шул юл белән китә, Клара апа. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Чынлап та менә шундый без шәхес булып җитештек икән, монда сезнең ролегыз бик зур. Нинди горурлык бит туган мәктәбеңә аяк атлап керү. Ә инде яшь булуыңа карамастан шәхес булып формалашып кайту үзенә тора. Үзең өчен генә сөенмисең, ә сине тәрбияләгән укытучылар өчен дә күңел шатлана. Алар салган ырлыклар, алар күреп алган сәләтләр бит бүген җимеш бирә. Бүген инде син аларга ярдәм итәргә әзер торасың. Бүген инде син киләсе буынга белгәнеңне әйтеп калырга ашыгасың. Булат абыйгыз кичкенәдән үк шагыйрь булырга хыялланды. Классларда аларның шундый актив, тырыш балалары иде. Кызым Миләүшә искә алды, 5-6 сыйныфларда укыганда
класс бүлмәсендә китапханә оештырдык һәм Булатның шигырьләреннән кечкенә китапчыклар ясадык дип. Чыннан да менә ул вакытта инде берничә китапчык ясарлык шигырьләр тупланмасы булган аның. Соңыннан танылган шагыйрә Шәмсия Җиһангирова аларны Булатның Моабит дәфтәрләре дип тә атады. Атабай турында, Лаеш турында, безнең мәктәпне бетергән якташ шагыйрә Илсер апагыз Иксанова турында, якташыбыз Гаврил Романович Державин турында бик күп шигырьләр һәм хәтта милиция халык трәге, Такташка хат, күңлем Җәрил белән сөйләшә дигән поэмалар да язып, Илһамият, Алтын каләм кебек конкурсларда ул зур җиңүләр дә яулады. Менә шундый акыллы, тырыш иде Булат абыегыз мәктәптә. Тулпар атты пыршынганнан, күтәрелгән актыман. Таяклардан калган эзләр алтыннан, күзне йомам. Җанга шундый якын ул күк, җаннан шундый ерак ул. Батырлардай нык бәгырьле, кишәннәрдәй елак ул. Менә бүген елый ул күк, яшьләр белән түгеллә. Шым кара зур күзләреннән шиксез йолдыз түгелә. Әй төнге күк, көл әле бер, көл әле, миңа карат. Караңгы нурларыңа да күңел һич туймый карап. Әйт телем, син безгә нигә әйт әле? Диешләргә җавап. Әйт шуларга туган телем, сорамасыннар кабат. Әйт шуларга тынакланма, тыелып беттең инде. Кеше көен көйле беттең инде. Әйт телем, шартлатып сөйлә, йоклаганнар сискәнсен. Алай иртә күммәсеннәр. Гайрәтең бар, исәнсин. Син сәүдәләр йөрткән тел бит, тарих, ярлыклар язган. Теленнән ваз кешүчегә надан дигән сүз таман. Син дугалар кылучы тел, Аллаһны зурлаучы тел. Син яуларда җиңү яулап, тынычлык сораган тел. Башларын чайкап утырсын телсезләр, томаналар, телләрен җуйган халыклар бер заман югалалар. Бер заман югалалар шул, ә югалгач табылмас. Менә инде шул чакларда тешләргә тел дә булмас. Шул тел белән үз ипиең табып байып йөргәчтен, нигә миңа бу тел диеп, оран салып йөргәчтен. Ана телен ят иткәннәр, ят итмәсме анасын? Мин шикләнәм, бик шикләнәм. Раббым үзе сакласын. Син безгә нигә әйт әле диючеләргә җавап. Телең булганда телеңне кадерле, кардәш, ярат. Кадерле балалар, хөрмәтле укытучылар, менә күрәсездер инде, олы юлга чыкканчы, олы суга чыкканчы, һәрбер кеше кичкенә генә сукмаклардан, кичкенә генә елгачыклардан, күлләвекләрдән башлый. Менә шы туры юлга, зур юлга чыкканчы без барыбыз да мәктәп дигән шундый бик матур бер чорны узабыз. Мәктәп чоры менә безнең киләчәккә күзебезне ача. Киләчәктә безне кем итәсен ул иң беренче итеп шунда хәлдә итеп куя. Шуңа күрә иң мөһиме мәктәптә вакытта инде үзеңнең кем буласыңны хәл итеп, киләчәктә менә шундый зур кеше булам, киләчәктә милләтемә, халкыма хезмәт итә торган шундый акыллы кеше, яхшы кеше булам дигән уйлар белән яшәп укырга ясыны. Сезгә багышлап утырып сөйләшик әле дигән бер шигырьне дә укып китәсем килә. Бу заман шул кадәр тизләнде, үзгәрде яшәүнең мәгънәсе. Әйдәле шушында тукталыйк, һәм бераз көч алыйк. Каядыр ашыгу, ашкыну нигә соң? Кайдасың? Белгән юк. Беләсең, без инде күптәннән ихластан шатланып көлгән юк. Югыйсә дөньясы бер көлке, көлеп ят мәгънәсез сүзләрдән. Күрешәбез кебек үзебез. Сөйләшкән генә юк. Күптәннән. Югыйсә сөйләшер әйберләр бихисап бу салкын шәһәрдә, тик нигә? Нигә соң әле дә? Иртәгә. Әйдәле иртәгә, әйдәле барысын ташлыйк та сикерик туктамас арбадан. Нилеккә бу синең шөһрәтең, нилеккә бу сиңа ялгандан, нигә бу якалы күлмәкләр, нигә бу ялтыравык савытлар? Шул арба астында жан бирә, кабатлап булмаслык вакытлар. Утырып, сөйләшик әле бер. Утырып, сөйләшик. Рәхмәт сезгә.
Инде менә миннән сезгә кичкенә генә күчтәнәч тә булсын, шу шигырьләрне укып, тагын да үзегезнең иҗат байлыгыгызны, иҗат хәзинәгезне арттырсагыз иде. Рәхмәт сезгә. Бу гомерне 7 тапкыр, 7 төрле, 7 якка гомер иттем кебек инде. Кен эшләр барысында хәтер буйлап үскә төшәм. Ак кар булып, таллар булып, кай вакытта тик нигәдер хәтерләмим. Киләчәктә ниләр китәчәкне, кемнәр киләчәкне. Кеше бүген ни эшли? Машиналар эшли. Машиналар ни эшли? Безнең өчен эшли. Заман нәрсә эшли? Безне тешли. Машиналар бүген, машиналар эшли. Кеше бүген ни эшли? Кеше бүген эшсез. Машина янында кеше хәзер көчсез, янсыз кеше эшли. Җанлысы ни эшли? Машиналар бүген яңа җаннар эшли. Бала чак мәктәп еллары, укытучылар. Артка борылып карасаң, күпме хәтирә. Сыйныфташлар белән табигатькә чыгулар, яр буенда балык шулпасы пешерүләр. Табигатькә якынлык ул шагыйрь булу өчен бер адым. Ә студент еллары адымнарның тагын да төплерәге. Башка уйлар, башка хисләр, фикерләр. Без менә беренче курска килеп кергән студентлар, теге татар филологиясе һәм тарих факультеты Казан дәүләт университетының, без андагы 15 егет кыз бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезгә таяныш булып, әле бүгенге көнгә хәтлек бер-беребез белән аралашып торабыз, яшибез. Инде беренче курска килгән елны ук мин Әллүки әдәби иҗат түгәрәгенә йөри башладым. Соңрак шунда студентлар арасыннан үзем кураторда булдым. Безнең бик яхшы татар әдәбияты бүлегендә Тәрәзә дигән татар студентлары газетасы чыга иде. Аның баш мөхәррире булырга да туры килде, насип булды диясе килә. Ул вакыттагы менә теге шурдашларым, фикердәшләрем, без барыбыз да Әллүкидә җыела идек инде. Урманга күзләр килеп китте, сирәк кенә безгә елмаеп. Барсын сизә йөрәк, барсын аңлый, зәмхәрир кыш атлый уйланып. Безгә бүлгән гомер узып бара, безнең еллар ята кыр кебек. Сатлык кояш күзен кысып карый, сирәк кенә җанга нас түгеп. Бу урманга яз да хуҗа түгел, яшел җәй ае. Барсын сизә йөрәк, барсын аңлый, һәр гомернең үзенең Худае. Көз көнендә кояш сирәк карый, таң күңелне сирәк җылыта. Шашкын йөрәк түгелергә тели, ел артыннан безнең ел үтә. Кара болыт күкне каплап куйган, зур кара кыш туган җиһанга. Я Худаем, кайда безнең кояш? Башына орам, сырап диварга. Ширле түгел иде безнең кавем, тигадәткә керде ширлелек. Әнкәй сөте күңелләрдән киткәч, ватан калды, туңып, тилмереп. Ватан калды гадәт белән бергә, шәркәләрен бәреп шәркәгә. Без йоклаган хәрәмне төннәрдә, мәчет әверелде ширкәүгә. Шиткә киткән җилләр шаң сугалар. Сатлык кылыч кызыл җеп суза. Зур кара кыш күкне каплап алган, төн артыннан яңа төн уза. Һәм төннән дә караңгырак дөнья. Ширле түгел иде безнең кавем. Ши дә китте, гадәт калды бездә. Гадәт калды, каплап җиргәмен. Бөтен белгән эшем язу сызу инде. Гәҗит журналларга мәкаләләр язам, бераз проза да булгалый. Роман язарга бик кызыгам мин. Ләкин әлегә бу жанрга тотынырга батырчылыгым җитми дип әйткән Булат Ибраһимов бер интервьюсында. Ә бит аның һәр шигыре үзе бер катлаулы роман. Бүгенге көндә Булат Ибраһимов 4 китап авторы. Балык теле, шагыйрь, безнең эзләр һәм утырып сөйләшигәле бер. Шулай ук проза өлкәсе дә аңа чит түгел, газетада басылган мәкаләләр белән дә танышыл укучыларга. Балалар иҗатына да битараф түгел. Мин кояшка елмаям, кояш миңа мин җилләргә кул булыйм, дәшәм уйнарга. Үз өемдә үз көем, үз җырым минем, әйдә җырла кушылып, син дустым минем. Дуслар күп булсын, тәгәр күп булсын, матур бала
Миннән сорыйлар инде теге, ничек иҗат итәсең, ничек иҗат итә башладың дип. Менә бу суларга, менә Шулман белән Идел кушылган җирдә минем туган авылым Атабайда ничек иҗат итмисең инде. Чөнки менә мондагы киңлекне күреп, мондагы күңелнең халәте шул кадәр иркенлеккә, шул кадәр иреккә сусаган җанның шигырь булып агылуы инде бу. Яңгыр ява. Урам тулы күлләр, урам тулы күзләр һәм телсезләр тәгәрәшә. Алар белән мин янәшә. Ләкин түгел бергә. Мин гомергә алар белән булмам. Ярдәм итсә Худам. Яңгыр ява. Балык тел укытучысы кайтып килә. Көлә-көлә, күлне таптап, балыкларын саный. Акрын гына атлап. Ул безнеке түгел. Әллә каян укып кайткан сатлык күңел. Балык телен алып кайткан. Сатып ана телен. Балык теле. Шундый җиңел тел ул. Хәрефләре дә юк, язуы да, тарихын да аның беркем белми. Кирәк түгел артык казыну да. Кирәк түгел китап язуы да, кирәк түгел. Ул телне өйрәнсәң, якын татлы, тыныч шаулы күңел чиләкләрдән шиктән ашып түгел. Юлларында бәхет тулса, берни кирәк түгел. Яңгыр ява. Ә урамда балык туе бара, халык туе кадәр. Балык телебездә, атасыннан баласына күчә телебезгә, биек телебезгә. Ятта түгел кебек инде. Бу тел безгә. Балык булып барабыз бит. Үзебездә. Булат белән безне университет дөресрәге тулай торак таныштырды дияргә була. Без ул вакыттагы Казан дәүләт университетының 5нче тулай торагында 4нче катта күршеләр булып яшәгән идек. Булатның иҗатына килгәндә, мин аның шигъриятен хәзинә дип әйтергә, тапшыру исемендәге кебек әдәби хәзинә. Аның һәр шигыре үзгә бер-берсеннән аерылып тора, ләкин шул ук вакытта көчле рух белән сугарылган. Булат ничек матур, оста итеп әсәрләрен язса, шундый ук дәрәҗәдә оста, үтемле итеп аларны укып та җиткерә белә. Элек менә кичкенәрәк чакта әнигә күрсәтә торган булса, хәзер инде аның беренче укучысы мин дияргә була. Дөньяга сабый туа, яңа киңлекләр ачыла. Булат белән Альбина кызларына Айбикә дигән үзенчәлекле исем кушалар. Әти белән кыз арасында үзгә бер мәхәббәт. Каты бәгырьләрне дә эретә аларның сырпаланулары, май кояшыда елмаюлары, әтием, кызым дип назланулары. Шундый хисләр биләп алса, шагыйрь ничек инде кулына каләм алмасын. Теләгәнен сорап ала, кирәккәнен елап. Кызлар булып туа, сөйкемлелек сулап. Мин аңарга төлке диям, ә ул тора көлеп. Кочаклыйм да һич туя алмыйм шул җимешне сөеп. Төлке түгел, мин куян ди, йомшак куян ди. Ә соңыннан кире уйлап, ою булам ди. Җимешме син ди аңа. Ә ул әйтә, алма. Юк, алма булмыйм бүген. Лимон булам әйдә. Әше лимон мин әтием, әйдә ашап кара. Ә мин аны кочаклыйм да, күздән яшьләр тама. Теләгәнен сорап ала, кирәккәнен елап. Кызлар булып туа, сөйкемлелек сулап.
татарның рухы бар, бараның каләме. Син шуны, татарым, онытма. Язучының төпле фикере, үтемле сүзе булганга, аның белән дәрәҗәле кешеләр дә киңәшләшәләр, сүзләренә колак салалар. Булат Ибраһимов яшь булуына карамастан, үзенең урынын инде күптән тапкан. Ул үз юлыннан тайпылмыйча алга бара. Булат Ибраһимов исеме безнең татарлар газетасы укучыларга яхшы таныш. Менә 10 елдан артык чыгып килүче газетабызда Булат безнең даими авторыбыз. Аның язган материаллары, ул җыйган язмалар, алар бик кыйммәтле материаллар. Ул мәктәп укучылары өчен менә дигән дәрес материал булып санала. Мәсәлән, тарихи шәхесләребезне барлый, язучыларыбызны барлый, әдипләребезне барлый. Тагын бер Булатның бөтен дөнья татар конгрессында эшләгән ягын әйтеп китәсем килә. Ул бүгенге көндә безнең идарәдә Россия төбәкләрендә нәшер ителүче татарча газетлар, журналлар, радио, телевизион тапшыруларны белән аралашу бүлеге җитәкчесе дә. Һәм соңгы вакытта менә шу эш аркасында безнең Россия төбәкләрендәге татар матбугаты белән элемтәләребездән ныгыды. Булат ул кеше буларак бик тыныч, бик сабыр, бер вакытта да күтәрелеп бәрелми, бер вакытта да сиңа каты сүз әйтми. Ләкин инде менә шигырьләрен укыганда мин Булатны үзем өчен гомумән икенче яктан ачам. Шигырьләрендә ул тыныч Булат түгел. Аның фәлсәфәсе шул дәрәҗәдә тирән, ләкин ул гади халыкка аны шул кадәр гади итеп аңлата. Тормышта шундый сабыр кеше, инде шигырьләрендә шул кадәр милләтпәрвәр кеше, ул ничек икесе бергә кушылып бер Булат булып яши торгандыр. Мин анысын әле бүгенге көнгә кадәр аңлаганым юк. Булат Ибраһим шикелле безнең менә шушындый тирән фикерле, өметле шагыйрьләребез булганда, халкыбыз, татар милләтебез киләчәктә дә яшәр. Безнең милләтебезнең тарихын, аның үткәне, киләчәге Аллаһы бирса дәвамлы булсын. Һәрберебездә шушы милләтебезнең тагын да яңа үрләргә күтәреп чәчәк аткан чырларын күрәсе килә. Һәм балаларыбыз шартлатып татар телендә сөйләшеп, аралашып, җырлап, гырыф-гадәтләребезне, бәйрәмнәребезне, йолаларыбызны үзләренең балаларына инде оныкларыбызга да шундый бер васыят итеп җиткереп, киләчәгебез шундый матур булсын иде. Тұрып шық йоқыңнан тұрайды, шақырып бізді таң татарым тұрайды. Ясу үйрек біздің тәнді, шексіз қуат біздің жанда, тарихаға біздің қанда. Татар алға, алға, алға. Ясу үйрек біздің тәнді, шексіз қуат біздің жанда, тарихаға біздің қанда. Татар алға, алға, алға. Кояшның батырлык нурлары, татарның тарихи юллары. Без суда һәм җилдә, без исән бу җирдә. Без монда чит түгел бу җирдә. Әләмең тибрәлсен күкләрдә. Чакыра киләчәк. Татарым, тор, әйдә. Әнә шундый оптимист булырга өнди безне шагыйрь. Без бердән булганда гына көчле һәм алга барачакбыз.